Пятница күні біздің 8 жігіт әйберлеріне алып, киініп, Мүслим районына шықтылар. Һәм шунда бірінші күні аларда біле 150 бар. Қозлар, екінші күні 450 бар. Шундан сайында мына біздікілер барып, қалған 4,500 бар қозларны өтіріп яндырдылар енді. Мұның лечениялары нелері yok. Шундан соң біз geri beylendik. Bizimizin 9 хозяйство var, kuşçılık firmaları var rayonda. Şularga barısına da paymetçileri tarattık. Şu geri beylengen vakitte Urazay oğluna kirgen edik. Anda kazlar, küllerde jizip beriler. Şuna göre bütün halkka jitkizesiydi. Bugünkü günden başlap indi. Kazlarını bir kayda çıkarmazka ileride getirmek gerek. Потому что mene kişinin biznesi bolgan. 4,500 kazı bolgan, şu bir günde yok buldu. Kişi urlasa bir baş urlarga olur, emine şimdi belekegene virüs gelip çıksa, bütün başın yok eder. Şundan mene slaytlar var, slaytlarda görüneydi. Müslim'e kaya gelip çıkan olgan mı? Müslim'e körgünlerde çıkıp gitadigan kuşlardan kileler, şunda küllük bolar. Bu küllükte bu hadiyenin nelerde kuşlarda iyi şu dikilerden indi. Anın diki kuşlarga ziyanı yok. Onlar aşkazanında alıp gelirler. Şu neydi? Yer izip beregende silegeylerin ileri испраженияларында çıkarlar и zarar ettiler. Şundan bu птичий грипп деген нәрсе кишиге de ябылыклы. Şuna göre kökeylerini yuup nitire керек. Kışının itinde zamorоженный килиште 6 ayga qatlik saqlanırga buldıra. Şuna göre bu kuş itlerin evet ittirip kipetitip 100 gradus qatlik jitkizip oşarga gerek. Kökeylerini türlü sıvı kilişte kullanmazka. Mına şu yandırgan ilerini көрсөтөлөр енді. Bütün bolgan kiyimlerini bizden yigitler barganlar alarını тоже soldırıp yandırga turı keldi. İki dezinfeksiya kere turgan aparat alıp bargaydık. Kollarını, ayaklarını, bütün нәрселерін amadan dezinfeksiya ettirip, ütkenden sonra bizге kirden qayttılar bunday rayonga. Şuna göre prосьба такой. Mına bu dezinfeksiya деген нәрсеге келгенде, bütün хозяйстволарда bizde şu dezinfekцияларды өткерге керек. Bizde тоже бар, qayсы bir хозяйствода yılga bir mәртә өткермегендер dezinfeksiya. Конечно, айталар, кичкене генә бәләкәй жук нәрсә сөйләп үткәрдем дип. Но ул самабман. Ул бәләкәй нәрсә белән бүтән кылы ферманы үткәрергә вряд-ли. Аның металлик человеческий фактор дигән нәрсәсе бар. Кемдер добросовестный эшли, кемдер миңа әйттеләр, 2 бачок су белән сиптереп чыгалар, целый коровникны. А дезинфекциялы установка килсә, 2 тонна, 4 тонна емкость белән бер коровникка шуны таратты. Бүтән булган нәрсәсен сеңдеріп, үтептіріп шыға. Шуңа көре просьба аның экономик мәске. Шул бәләкәй микроб арқасында бүтән маларыгызны юғалтырға булдырасыз. Каждый собственник шуңа көре үзегез турында тоже уйлаңыз. Икенче вопрос, төрле районнардан, төрле төбәкләрдән алып кайтабыз сыерлар, маллар. Шуңа тоже карантинсыз общий стадыга кушарга ярамый. Обязательно алып кайтыр алдынан уйларга керек. Алып кайтып, кайсы жерге карантинга куярга. Помещение булмаса, сразу алып кайтырга не желательно. Потому что алып кайтып кушып, менә бу беренче случай безнең бу районда иде. Барганнар кичеге турында сөйләгәндә, барганнар нигә? Чувашиягә алып кайтканнарыннан казлар кушып җибәргәннәр үзләренең булган казлары арасында. И все, шуның аркасында 7000 баш казны тоже үтерергә туры килде бу районда. Тоже бер кешенең бер бизнесы. И хәзер шушы хозяйствода 6 ай арасында карантин куела, и 1 ел арасында шу хозяйствода бүтән казлар торга ярамый. Тагын икенче вопрос иде минем африканская чума свиней дигән. Ул хәзер тоже бик күп кенә төбәкләрдә бар. Biz Irak deyip veriydik, Dальний Востокта deyip birinci haberler kelgan edi, Afrikanskaya чума var deyip. Hazır indi mine Samarskaya областьта 14-15 хозяйствода Afrikanskaya чума var, zaповедникларда var, заказникларда, барысында да уже барлыкка келди. Шуңа көре ул әллә кая Ирак
жерлерде йөри буйларга керек, ул безгә бик тиз килеп җитә. Шунлыктан бездә бер информация бар иде. Татьямалыда дуңгыз үлгән дип охотниклар әйткәннәр иде. Без аны барып карадык. Оказался атылган дуңгыз кабан. Аның анализларын алып Казанга РВЛга җибәргән идек. Анализлары чума юк дип кайтты. Шунлыктан әгәр дә менә күллекләрдә булса үлгән кушлар безгә әйтегез, biz onlardan alıp analizlerini җибәрәбез РВЛга. Потому что птичий гриппта, чума африканская, алар икесе дә вирусный ичер. Аларны просто булай карап өстендә генә диагноз куеп булмый. Обязательно лабораторный исследование кирәк. Ну, африканский чума күчкәндә инде аның схожий типләре бар. Рожа дигән, чума дигән, аның колакларында кызыл нәрсәләр барлыкка килә, ботларында кызыл нәрсәләр барлыкка килә. Шуннан бер була. Аның тоже лечениесы yok. Даже ветеринарный правило язган, категорически запрещается лечение только путем уничтожения. Потому что высококонтагиозные в течение суток, двух, это не числятып тірі. Шуңа көрі только путем ликвидации. Рабистам деген приманкаларын таратып, ауыллар тирәсендә бүтән жердән бүтән посадкаларга тараттык. Бүтән жерлердә бар. Тагын ноябрь айында тагын кайтарып дигән булалар республикадан. Тагын кайтса тагын таратырбыз. Ярый, рахмәт, давай, отырыгыз.